Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslüman kardeşler. Bugün сөйләшеп китәсе сүзебез булар мөселман кешесе һәм икейөзле кеше белән булган аермасы турында. Ягъни мөэмин кеше, Аллаһ Тәгаләгә иман китергән, Аллаһ Тәгаләгә ышанган кеше һәм дә инде шулай ук икейөзле кешенең белән булган аермасы. Бүген безгә сөйләргә кушканнар иде экстремизмга каршы, терроризмга каршы дигән шундый бер вагаз. Монда хәзер басып кемнең экстремист, кемнең террорист булуын әйтеп торудан, мөхтәрәм кардәшләр, мине файда юк дип уйлыйм. Чөнки берсен санасаң икенчесен тылып кала шулай бит. Аннан соң тагын берсен әйтергә кирәк. Ләкин шулай да мин аңлатырга телим, мөэмин мөселман кешесе белән икейөзле кешенең сыйфатларын күрсәтергә. Һәм дә инде шуннан кемнең экстремист, кемнең ихлас күңелдән йөргәне билгеле була. Чөнки аның сәбәбе дә шунда бит. Кем соң ул экстремист, кем соң ул террорист? Ул, мөхтәрәм кардәшләр, үз мәнфәгатен кайгыртучы кеше. Үз мәнфәгатен кайгыртучы кеше. Бу дөньяда кешеләр шулай икегә бүленәләр. Кемдер Аллаһ Тәгаләнең мәнфәгатен кайгырта шулай бит, аның әйткән сүзләренекен, кемдер инде үзенең мәнфәгатен кайгырта. Дөнья өчен, мал өчен, җир өчен дигән мәнфәгатен яки булмаса хакимлек өчен дигән мәнфәгатне кайгырта. Менә шуңа күрә дә шушыларды, шушы аермаларны күреп, мөхтәрәм кардәшләр, без үзебез бәя бирә алырбыз шушы кылган кешеләрнең гамәлләренә. Кемнәр инде гамәл кылган, кемнәр үзләрен кем дип атый һәм башкасы. Мөхтәрәм кардәшләр, Әл-Хасан Әл-Басри шулай дип әйтә. Иман ул бизәк һәм хыял түгел ди. Йөрәктәге ышану һәм эш белән шуны күрсәтү ди. Иң беренчесе, мөхтәрәм кардәшләр, икейөзле кешенең сыйфаты ул гамәл кылмау. Ул гамәл кылмау. Ул күбрәк сөйләшү. Менә безгә кадәр булган буыннар, табигыйнар вакытында шулай дип әйтә торган булганнар. Без ди, элек ди, кешеләрнең сөйләшкән сүзләренә түгел, кылган гамәлләренә карый идек ди. Сүзне аны кем дә сөйли ала ди. Менә хәзер безнең сайлау вакыты, мөхтәрәм кардәшләр. Шулай бит. Монда бит тел сөяксез, монда нәрсә сөйләсәң дә була. Нәрсә вагыда әйтсәң дә була. Шуңа күрә дә сөйләгән сүзгә карау түгел, эшләгән эшкә карарга кирәк. Кайбер кеше авыр сөйләшә. Тотлыга, шулай бит, я булмаса анда матур килеп чыкмый аның җөмләләре, сүзләре, татарча белми, я русча белми ул кеше шулай бит. Әмма ул эшли. Ул гамәл кыла. Менә бу кешенең файдасы ислам диненә күбрәк матур сүз сөйләшеп йөргән кешегә караганда. Матур сүз сөйләүчеләр, мөхтәрәм кардәшләр, хәзер бик күбәеп китте. Мөселманнар арасында да шулай бит. Күпме кая гына барсаң да, бөтенесенең хәдис, аят якын килерлек түгел һәр мөселман кешесенә. Якын килерлек түгел хәзер. Бөтенесе гыйлемле, бөтенесе грамотный. Мин шуңа күрә качып йөрим һәр мөселманнардан. Өйрәтмәсәләр ярар иде дип. Өйрәтмәсәләр ярар дип качып йөрим шулай бит. Инде өйрәтерлек кеше калмады, бөтенесе гыйлемле хәзер. Шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, гамәл белән аерылып тора мөэмин мөселман кешесе. Әл-Хасан Әл-Басри әйтә, иман ул бизәк һәм хыял түгел ди. Ягъни сөйләшеп йөрисең, ул менә иман, менә мөселманнар, менә булай булырга тиеш. Күрсәт син аны, ничек булырга тиеш соң. Эшлә син аны шулай. Кеше бер монда барып сөйли, монда барып сөйли, монда барып сөйли, хатыныңны тәрбиялә. Хатыныңны тәрбиялә. Балаларыңны тәрбиялә. Шулай бит. Менә сиңа эш. Син мосын барып тәнкыйть итсең, моны барып өйрәтәсең, бу китапны булай тотырга кирәк, мосын булай тотырга кирәк, мосын булай укырга кирәк дип өйрәтеп йөрисең шулай бит. Менә ул, мөхтәрәм кардәшләр, икейөзле кеше белән инде чын мөэмин мөселман кешесенең аермасын без күрәбез ки. Шулай бит. Ул гамәлдә. Ул гамәлдә, чөнки икейөзлеләргә, мунафикларга иң авыр эш ул да булса гамәл кылу. Иртәнге намазга утыру шулай бит, ул гамәл. Төнге намазны уку, ул гамәл. Үзең генә кылганда Коръән уку, зикр әйтү, ул гамәл. Моны эшли алмый икейөзле кеше. Чөнки ул нәрсә өчен эшләгәнен аңламый ул аны. Кеше карап тормый бит аны. Менә шуңа күрә дә инде иң мөһиме аның гамәлендә булу ди Әл-Хасан Әл-Басри. Аллаһ субханаһу ва тааля Коръәни Кәримдә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлләзина аману ва лам ялбису иманахум бизулмин, улаика лахумул амн ва хум мухтадун. Чын иман китерүче кешеләр турында Аллаһ Тәгалә әйтә. Алар иман китерделәр
һәм иманнарын золым белән киендермәделәр ди. Иман китерделәр ди. Ләкин ул гына җитмәйме уларга? Шушы иманнарына тагын золым кидермәделәр. Аларга Аллаһ Тәгалә бирер тынычлык, иминлек ди, һәм алар туры юлны табучы булырлар ди. Ягъни, мөхтәрәм кардәшләр, иман кабул иткәннән соң син кешеләргә золымлык кылырга тиеш түгел. Менә бу мөэмин мөселман кешесенең тагын бер сыйфаты, шулай бит. Аны икейөзле мунафик кешеләрдән аерып тора торган сыйфат. Иманлы булгач, син инде золым кылмыйсың хәзер. Син ла илаһа илляллаһ дип әйттең, Аллаһ Тәгаләгә иман китердең, ахират көненә ышанасың. Димәк, хәзер син инде төрле махинацияларда, урлауларда, шулай бит, я булмаса хаксызга үзләштерүләрдә, кеше малын үзеңнекен итүдә, я булмаса кеше турында гайбәт сөйләүдә, аңа зыян китерүдә, гомумән бернинди золымлыктарда син катнашмыйсың. Золымлыкның капма-каршысы шулай бит, ул гаделлек. Золымлык ул гаделсезлек. Хәтта чиратсыз кирмисең дә. Иманың булса, син чиратсыз кирмисең дә хәтта. Мин әйтер идем, даже иманың булса, син тротуардан җөрмисең машина белән. Син трамвай юлларыннан җөрмисең машина белән, иманың булса. Чөнки ул да золымлык, кеше тора бит, син торасың килми. Син аңа каршы чыгып, кешенең юлын кистең хәзер, бара торган юлын, шулай бит. Ул да золымлык. Хәттәки син тизлекне дә арттырмыйсың. Әгәр иманың булса, ул да золымлык. 150 белән барасың, анда бит 110 белән генә барырга. 150 белән бардың да кемгәдер килеп бәрелдең. Син кемнеңдер гомерен алдың. Кемнеңдер малын ваттың, машинасын ваттың, шулай бит. Кемнеңдер вакытын алдың син аны туктатып хәзерге вакытта. Бу да золымлык. Золымлык ул теге кеше үтерү генә түгел. Я булмаса кешенең әйберен урлау, талау гына түгел. Аны әлбәттә без кеше үтермибез, без әйбәт кеше дип утырасың рәхәтләнеп өйдә, шулай бит. Әлбәттә ул бик яхшы. Әмма золымлыкның аның мәгънәсе тирәнрәк һәм киңрәк, мөхтәрәм кардәшләр. Эшләмәгән эшкә акча алмыйсың, шулай бит. Әгәр эшләгәнсең икән инде, аласың, эшләмәсәң алмыйсың, алда аламыйсың. Эшләсәң әгәр дә сыйфатлы итеп эшлисең, менә булар бөтенесе дә золымлыкка керә. Иманың булса, син шушы иманны золымлык белән кидермисең ди. Инде Аллаһ Тәгалә әйтә, шундый кешегә генә иминлек була, шундый кеше генә туры юлда була. Менә без бит гел сорыйбыз. Нишләп мөселманнарны яратмыйлар? Нишләп мөселманнар һаман зыян күрә? Хәтта үзебездә. Хәтта үзебездә, мөхтәрәм кардәшләр. Менә мәсәлән, без иман китердек. Иман китермәгән чакта без әйбәтрәк яшидек. Бар шундый кешеләр. Шулай бит. Бар монда егетләр, бар бәлки бизнесменнардыр, бар бәлки олы кешеләр. Иман китермәгән чакта тормыш әйбәтрәк бара иде. Иман китерү белән, намазга басу белән безнең тормыш авыр иде. Проблемалар башланды. Бәлки сәбәбе дә шундадыр. Син золымлык кыласыңдыр әле һаманда. Син иман китердең, әмма теге гамәлләрне ташламадың. Элек син аларны кыла ала идең. Чөнки элек ул синең өчен гаделсезлек түгел, элек ул синең өчен норма иде. Элек ул синең өчен норма иде. Хәзер инде ул норма түгел. Чөнки иман китергәч, син шушы иманыңа каршы чыгасың. Шушы принципка каршы чыгасың булып чыга. Шуның өчен, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә әйтә, шул кешегә генә иминлек булыр. Кем үзенең иманын золымлык белән кидермәсә. Ягъни, икенче бер хадистә әйтелә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, мөмин кем булды? Мен аминан насу. Мин кем иман китергән? Кешеләр аның янында үзләрен имин тоталар ди. Әл-амн, иман шул сүз белән алынган. Аларның үзләренең каннары өчен димаухум, үзләренең маллары өчен амвалухум, алар тыныч. Шушы кеше янында. Ягъни, мин мөселман кешесе янына килгәндә, мин акчам өчен курыкмыйм. Урларлар микән, алдарлар микән дип шулай бит анда калдырып китсәм дә курыкмыйм. Яки мине үтерерләр микән, миңа зыян китерерләр микән дип курыкмыйм. Хәзер киресенчә мөселманнардан куркалар, шулай бит. Мәсәлән, без үзебез дә бит әзрәк кенә Кавказ халкыннан куркабыз. Шулаймы? Әзрәк кенә шүрләтә бит. Әле хәтта мәчеттә таҗиклар күбрәк утырсак, күчеп утырабыз, шулай бит. Яраккарак. Тынычмы без шулай бит, үзебез? Без курыкмыйбызмы шулай башка мөселманнардан? Менә монда бер абый белән сөйләшеп тордык, Чечняга барып кайттым ди. Чечняга машина белән чыгып китеп карасың хәзер шулай. Алхамдулилlah, ул әйтте, бөтенесе нормальный, бер теге, бер зыянлык, бер нәрсә дә юк.
Менә шуңа күрә дә мөэмин мөселман кешесе янында син үзеңнең малың эчендә, гамәлең эчендә курыкмыйсың ди. Аллаһ Тәгалә шулай ук әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ман гамиля салихан мин закарин ау унса ва хуа муъминун фаланунжияннаху хаятан таййиба ва ланajziяннахум аджрахум би ахсани ма кану яъмалун. Кем изге гамәл кылган, ир кеше булсын, хатын кыз булсын ди, мөэмин мөселман булып ди, шул вакытта гына без аңа яхшы хәерле тормыш бирәбез ди. Һәм аларга әҗр савапларын ди, кылганнарына караганда да күбрәкне бирербез, хәерлерәкне бирербез ди. Мөхтәрәм карашлар, ике шарт бар. Ике дөньяда да савап алыр өчен, ике дөньяда да яхшы яшәр өчен шундый шарт бар. Беренчесе мөэмин мөселман булу, икенчесе изге гамәл кылу. Изге гамәл кылу гына җитми. Һәм мөселман булу гына, мөэмин булу гына җитми, мөхтәрәм кардәшләр. Алар икесе бергә булырга тиеш. Иманлы кеше, мөэмин мөселман кеше, шулай бит, ул ике йөзле кешедән нәрсәсе белән аерыла? Ул изге гамәл кыла. Ул яхшы булып кыланмый, ул яхшы була. Ул кыланмый яхшы булып, шулай бит. Ул үзе яхшы була. Кешеләргә карата яхшы була. Кешеләргә карата мехрибан шәфкатьле була, ярдәмчил була, якты йөзле була. Менә бу кеше мөэмин мөселман кешесе. Әгәр кешегә аннан файда юк икән, ул паразит, иманлы булса да, ул иманлы паразит просто. Шулай бит. Иманлы паразит, әйе, ул иман китергән. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһка шөкер. Ну кешегә аннан ни файда? Синең иманыңнан менә килдер, ла илаһа илляллаһ дип әйтте. Син кеше малына керәсең, алдалыйсың, шулай бит, эшләмисең. Синнән ни файда кешегә? Синең ла илаһа илляллаһыңнан ул кешегә ни файда булды? Барлыкка килде. Аллаһ Тәгалә шуңа күрә әйтә, иман китергәнсең икән ди. Ман гамиля гамалан салихан. Изге гамәл кылырга кирәк тагын ди. Ир кеше булсын, хатын кыз ди. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, монда да Аллаһ Тәгалә безгә иман белән изге гамәлне бергә алып бара. Икенче бер хадисендә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Әл-иману бидгун ва сабгуна шугба." Иман ул ди бер кәүсә ди, шулай бит инде. Һәм аның бары ди 70 өлеше тармагы ди. Я булмаса агач дип күз алдына китерсәк, аның 70 ботагы бар ди. Иманның. А'лаһа ла илаһа илляллаһ ва аднаһа имататул аза ганит тариq. Шуның иң югарысы ла илаһа илляллаһ дигән сүз ди. Иң югары дәрәҗәсе, иң кичкенәсе юлдан кешегә кымачаулаган әйберне алып ату ди. Нәрсә кымачауласа, шуны юлдан алып ату, чистарту юлны. Мөхтәрәм кардәшләр, кызганча каршы иманны күп кенә мөэмин мөселман кешесе ла илаһа илляллаһ дип кенә күз алдына китерә. Мөэмин мөселман кешесе ул һәр вакыт изгелек кылуда. Хәтта исерек кешене ачуланса да, ул аны нәфрәт белән ачуланмый. Ул аны теге үзен югары күрсәтер өчен ачуланмый. Хәзер мөэмин мөселманнар шулай әйтәләр. Ул аны ачулана төзәлсен дип. Ул аны төзәлсен дип. Әгәр аның ачулануы ул кешене төзәтмәсә, ул аны ачуланмый. Ул аны ачуланмый. Әгәр ул аны төзәтмий икән, ул аны ачуланмый да, сүз әйтмий дә ул аңа. Әгәр төзәтмәсә ул аны. Безгә, мөхтәрәм кардәшләр, бик җайлы. Начарлыкны күрдең, тәнкыйтьлисең шулай. Это такой, это сикой, булса кафир, булса бызык, булса исерек, булса алкаш, булса фәхишә, булса доңгыз ашый. Битте. Билге куйдык шулай бит. Безнең максат аларны сүгү түгел. Безнең максат аларны төзәтү. Безнең максат аларны төзәтү. Юлдан начарлыкны алып куйган кебек, шушы кешегә кешене төзәтү. Юлда берәр начарлык күрдең икән, аны төзәтү, ярдәм итү, ягъни кешене яхшыга үзгәртү безнең максат. Юкка чыгару түгел. Менә әлеге дә баягы экстремизм һәм терроризмның да нигезе шунда. Кешене төзәтү түгел, юкка чыгару. Сталин әйтмешли, Сталин террорист, настоящий террорист Сталин. Ул нәрсә ди? Нет человека, нет проблемы. Шулай бит. Кешене юкка чыгардың, проблема юк. Үтереп аттың, шулай бит. Әмма мөэмин мөселман кешесенең максаты үтереп ату түгел. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә дә бит Таифка барган вакытта тау фәрештәләре килеп әйтәләр: "И Расулаллаһ, безне сиңа Аллаһ Тәгалә җибәрде" ди. Син теләсәң хәзер ди, без шушы тауны алып
Таифның өстенә каплыйбыз ди. Бөтен кеше үлеп бетә ди. Нет человека, нет проблемы. Шулай бит. Кәфирләр юк, проблема юк. Аның урынына яңа вот сиңа җир әйбәт дип тигез, яңа шәһәр төзисең, яңа кешеләр килә. Рәхәт бит инде шулай бит. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, бәлки аларның балалары яхшы булыр ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям террорист түгел, ул кешене юкка чыгармый шулай бит. Ул кешене төзәтергә тели. Менә аның максаты нәрсәдә? Юкка чыгару түгел. Безнең дә максат, мөхтәрәм кардәшләр, мөселман кешесенең максаты кешене төзәтү. Төзәтергә тырышу, шушы юлны алып бару, шушы сәясәтне алып бару. Менә бу, мөхтәрәм кардәшләр, инде әлбәттә дәрсерәк булыр иде. Вал хаяу шу'батун минал иман. Бу хадисның ахырында әйтелә, оялу ул шушы иманның бер өлеше ди, бер ботагы ди. Мөхтәрәм кардәшләр, инде Аллаһ субханаһу ва тааля шулай ук әйтә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ахасибан насу ай ютраку ай яқулу аманна ва хум ла юфтанун. Сез ди уйлыйсызмы, кеше иман китергәч, аны Аллаһ тааля сынамас дип ди. Кеше иман китергәч, Аллаһ тааля аны сынамас, фитнәгә кертмәс дип уйлыйсызмы ди. Иманлы кеше һәр вакыт көрәштә. Ләкин иң беренче көрәше аның үз-үзе белән. Үз-үзе белән аның көрәш бара. Гамәлем нәрсә өчен? Кем өчен? Һәм Аллаһ ризалыгы өчен мин моны эшли аламмы? Яки юкмы? Һәр вакыт көрәштә. Мөхтәрәм кардәшләр, мәсәлән, шәхсән мин үзем дә көрәштә. Бирек тә мәҗлескә барган вакытта. Мәҗлескә киләсең дә иң беренче уй башта, мин нәрсә өчен монда килдем? Тәмле ашар өченме? Шулай бит. Әллә кешегә вагаз сөйләр өченме? Бик җайлы бер нәрсә сөйләмичә Коръән укыйсың да, ул иң җайлысы, киләсең дә, ассаламу алейкум, ва алейкум салам, бу бик матур булган, монысы бик әйбәт булган, яхшы, әйбәт машинагыз әйбәт, бу картина монда бик әйбәт, тегез җире икән, исеме ничек? Шарик, Шарик, все нормально. Коръән укып аласың да, ярар, исән сау торыгыз, исән сау яшәгез. Менә дигән хәзрәт ул. Менә бу хәзрәтне бөтен җиргә чакыралар. Шулай бит, чөнки ул өйрәтми. Килде, Коръән укыды, мактады, шады, аңа бөтен әйбер шулай бит инде. Менә дигән хәзрәт. Ләкин шул вакытта син үзеңне җиңеп әйтергә тиеш. Менә бу кеше сурәтләрен алыгыз. Менә бу купальниктан хатыныгыз тора менә монда. Сез Төркиягә барып кайткансыз, молодцы, ял иткәнсез. Аллаһ тааля хәерле ялларын бирә күрсен. Хатыныгызны алып куегыз, кеше карап тормасын монда. Хәзер бит кеше шулай әйтә. Лифчиктан үзенең хатынын элеп куя стенага. Күргәнгез бардыр сезнең шулай бит? Или сезнең дә бәлки дә бардыр. Валлаһи вәгъләм. Лифчиктан шулай бит хатыны тора, купальниктан. Матур булса бер хәер инде шулай бит. Алып куегыз дип әйтәсең инде шулай бит. Эт җири, җәмәгать менә әгәр дә йортта бәрәкәт, чисталык булсын дисәгез, этне ярамый бит идә асрарга. Этне ярамый идә асрарга дисең, әйтәсең шулай, шамый ул аңа, шамый ул аңа, нишетәсең инде. Хатын-кызлар утыра, апалар, гаврәтләрегез күренгән вакытта бу мәҗлескә бер генә фәрештә дә килми. Ояла. Каплап җибәрегез, яулыклар бәйләгез шулай бит, күкрәкләрегезне, җиңнәрегезне каплап җибәрегез дип әйтеп куясың шулай бит. Шу хәзрәтнең статусы төшкәннән төшә бара. Шулай бит инде. Хәзрәтнең статусы төшкәннән төшә бара. Аннан соң ахырдан садака да бирмәскә мөмкин нәрсәңә шулай. Әле ярар хәзрәт, ни? Без сине кайтарып куя алмыйбыз инде. Давай син үзең, менә монда 15нче автобус йөри. Менә шул якка таба, әйме? Ләкин син нәрсәгә дип киләсең? Төзәтергәме? Шулай бит, кешегә яхшылыкны әйтергәме? Менә шуннан тора. Әлбәттә инде аны изенә бәреп әйтмәсәң дә мөмкин шулай бит. Әле берсендә бер мәҗлестә менә яшь хәзрәтләр әйбәт ди. Миңа әйтә инде. Менә яшь хәзрәтләр әйбәт, бер дә өйрәтмиләр ди. Чыннан да мин өйрәтмим, шыпырткана утырам. Әйбәт, менә бабайлар килә дә булай ди, 2 сәгать бу өйрәтеп утыралар. Булай эшләмә дип. Мин аңа бер генә сүз әйтеп куйдым. Әйтәм, намаз укырга кирәк икән, сез беләсезме? Беләбез ди. Ураза тотарга кирәк икән, беләсезме? Беләбез ди. Аллаһка ышанасызмы? Ышанабыз ди. Әйтәм, сез аны беләсез, ләкин эшләмисез. Эшләмисез икән, үзегез дуракмы әйтәм, мин сезгә әйтеп ни файда? Шулай бит тетте. Теге бабайның 2 сәгать өйрәтүенә караганда минем бу бер сүз катырак килеп чыкты. Әмма нишә дәсең аны шулай бит.
Әйтәм, сез бит үзегез беләсез, ләкин үтәмисез. Гаип үзегездәме әйтәм. Яшәгез шулай, тамукта болай да урын күп, җәннәттә урын әзме әйтәм. Яшәгез шулай. Бетте. Аннан соң ул уйлана башлый. Аха, болай икән бу. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, мөселман кешесе һәрвакыт сынауда һәм Аллаһ Тәгаләне сынап тора. Сыный. Нәрсә өчен килгән ул бу дөньяга? Кешегә яхшылык китерер өченме, әллә инде юкмы? Һәм менә шушы сынауны үтсәк, иң беренче үзебезнең җаныбыз белән булган сынауны үтсәк, шулай бит Аллаһ Тәгалә безгә хәерле, игелекле гомерләребезне бирә. Мөхтәрәм кардәшләр, инде рус телендә дә сөйләп китәрбез. А'удhu billahi minash shaitanir rajim. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня у нас во всех мечетях идет антитеррористический вагаз, хутба. Есть даже шаблон, где надо рассказать, как надо рассказать. Но я бы не хотел немножко отойти, честно говоря. Вагаз будет такой же, но просто перечислять, кто такие террористы и экстремисты, это было бы просто неправильно. А тем более складывается впечатление, что с терроризмом борются только мусульмане. Да? Я сомневаюсь, что в церквях рассказывают антитеррористические проповеди. Сомневаюсь. Почему-то нам говорят об этом рассказывать, намекая, что это вы террористы, да? Намекая. Но на самом деле, дорогие друзья, терроризм не имеет лица, не имеет религии, и он повсюду. Порой мы путаем террор с убийством. Простой. Порой, наоборот, бывает, мусульманин бросает гранату, террорист. А вот недавно был случай в Москве. Человек играл с гранатой у себя дома, выдернул чеку и не знал, куда ее деть, выбросил за балкон, он хулиган. Он хулиган, а действия одни и те же. Он хулиган. Вот поэтому иногда действия расцениваются по-другому. Кто такой террорист? Террорист, экстремист – это тот, кто не ради Аллаха что-то делает, а ради себя. Ради власти, ради денег, ради земли, ради богатства. И вот этот человек идет на все, чтобы устрашать народ и подчинить себе народ с помощью страха. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, и последующие халифы никогда и никоим образом не подчиняли себе людей с помощью страха. Умар ибн аль-Хаттаб, радийаллаху анху, как-то вышел из дома. Вышел из дома с закрытым лицом, идет по улице и видит одну бабушку. И спрашивает: «Бабушка, как у тебя дела?» Она говорит: «Нормально». «Ты довольна халифом?» Спрашивает. «Пусть, говорит, Аллах никогда не будет милостив к Умару», бабушка говорит. «И никогда не воздаст ему благом», говорит эта бабушка. Умар, радийаллаху анху, удивился. А почему, говорит? Как только Умар стал халифом, мы от него ни одного дирхама не получали. То есть никакой помощи от него нет. И тогда бабушка Умар, радийаллаху, говорит: но ведь страна большая, и халиф не может знать обо всех. Говорит. Если он не может знать обо всех, и то, что творится на юге, на севере, на востоке, на западе, то на какого он стал халифом-то? Говорит. Так какого он стал халифом-то? Грубо говоря, да? И Умар, радийаллаху анху, заплакал. Действительно, говорит, если я не знаю о делах людей, зачем я халиф? И тогда он сказал, Умар, радийаллаху анху: продай мне долг Умара, говорит, обиду Умара. Вот то, что ты обижена на Умара, продай мне эту обиду, я тебе дам денег вместо него. Бабушка говорит: ты что, с ума сошел, что ли? И тут появился Али ибн Абу Талиб и Абдуллах ибн Мас'уд. Проходили мимо. Они говорят: о, халиф, ты что, говорит, тут делаешь? Бабушка в шоке. Бабушка в шоке. Бабушка говорит: извини, говорит, я в лицо халифа, говорит, такие слова говорю. Она начала извиняться, но боится же, правильно? Она говорит: ты права, не извиняйся. И я хочу купить у тебя эту обиду. Он начал искать кожу, чтобы написать договор покупки-продажи обиды. Не нашел, оторвал кусочек своего платья, рубашки и написал там договор между ней и между ним, то, что он покупает обиду на Умара за
если не ошибаюсь, 25 динаров золотых. И свидетелями являются Али ибн Абу Талиб и Абдуллах ибн Мас'уд. Судный день, и он сказал, судный день своему сыну завещал, вот этот лоскуток бумаги, говорит, когда я буду умирать, когда я умру, вложи мне в руки могилу, чтобы я воскрес с этим лоскутком и предъявил Аллаху: о Аллах, я купил эту обиду, и теперь эта бабушка не имеет права на меня обижаться. Понимаете? Не с помощью страха они держали людей, властвовали, правили, а с помощью довольства. Они спрашивали: довольны ли вы мной? Что я могу еще для вас сделать? Кто действует наоборот по отношению к людям, однозначно это уже не является исламом. Что же делают истинные мусульмане? Я хочу рассказать, чем отличается мусульманин и тот, кто говорит, что он мусульманин. Чем они отличаются? Потому что сейчас очень много мусульман, которые говорят, что они мусульмане. Я не побоюсь этого слова, дорогие друзья. Даже вот мы вроде мирные, хорошие, пушистые все, да? Но ведь большинство даже из нас хотят от ислама чего? Только ли довольство Аллаха? Или еще какие-то там поблажки в этом мире? Многие приходят в ислам, ведь многие хазряты даже обещают, да, они говорят: будете мусульманами, будет богатство, будете жить хорошо, мирно, дети будут воспитанные, жены будут хорошие, там, машины будут хорошие, квартира будет, и так далее, и так далее, и так далее. Хазраты нам же так говорят. А раньше говорили не так, раньше говорили: Аллах будет вами доволен и простит ваши грехи. И люди шли в ислам. Сейчас это уже не канает, такие слова, да? Человека сейчас так не призовешь. Он может сказать, что ладно, да, доволен-то доволен, а довольство на хлеб не намажешь, да? А что нам, какие поблажки есть? И тут появляются хазраты, которые говорят там, как стать триллионерами, миллионерами, миллиардерами и так далее. И начинает нас обучать. И действительно, потом мы делаем тренинги в исламе, как успешно жить в этом мире. Тренинги. Вот если ты поверил в Аллаха, это эквивалентно, например, там, хорошему дому. Уверовал в посланника Аллаха, уже хорошая машина у тебя появляется. А вот если ты в ангелов уверовал, жена хорошая у тебя будет красивая. Понимаете? Эквивалент уже мы хотим вот всего этого. Вот это уже лицемерие, дорогие друзья. Это уже лицемерие. Лицемерие именно в том плане, что ты играешь с самим собой, так скажем. Тот же Умар, рады Аллаху анху, он ничего не хотел от этого мира. Вот сегодня как раз у нас будет вечером лекция, как Хурмузан, правитель Персии, принял ислам, увидев Умар ибн Хаттаба, рады Аллаху анху. Почему он это сделал? Мы как раз будем об этом говорить. И поэтому, дорогие друзья, вера – это как раз то, что нас соединяет с Аллахом искренне. А вот эти все хорошие жена, машины, дома, миллиарды и так далее – это лишь результат веры в Аллаха, но не цель. Это лишь результат. Бонусом идет. А сама цель – это только довольство Аллаха, субханаху ва тааля. И кто не соответствует вот этой цели, тот, соответственно, либо тихий экстремист, либо буйный экстремист, который уже берет в руки какое-то оружие. Вот и все. Вот и все. Вот это и есть вся разница между ними. Аллах субханаху ва тааля сказал: Бисмиллахи рахмани рахим. وَيَقُولُونَ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالرَّسُولِ وَأَطَعْنَا ثُمَّ يَتَوَلَّ فَرِيقٌ مِّنْهُم مِّن بَعْدِ ذَلِكَ وَمَا أُولَئِكَ بِالْمُؤْمِنِينَ وَإِذَا دُعُوا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ لِيَحْكُمَ بَيْنَهُمْ إِذَا فَرِيقٌ مِّنْهُم مُعْرِضٌ. Лицемеры, говорит, сначала сказали, что они уверовали в Аллаха и в посланника, и сказали, что они подчинились. Но потом часть из них отвернулась от Аллаха и его посланника. Но эти, говорит, не
верующие. И когда их зовут, чтобы рассудить между ними дела по шариату, по законам Аллаха, они отворачиваются от этого. Лицемер – это тот, кто принимает законы Аллаха лишь частично. Я не побоюсь этого слова. Многие женщины – лицемеры, мусульманки. Задайте своей жене вопрос. Не вопрос даже, скажите так. Я нашел хорошую девушку. Она согласна выйти за меня замуж. Что ты скажешь по этому поводу? Все. Бомба атомная взрывается в доме, да? Лицемерка. Она принимает ислам частями только. Она принимает, что муж не должен изменять, что должен обеспечивать, красиво с ней обходиться, удовлетворять ее в постели. А когда берет вторую жену, это уже не ислам. Это уже не ислам. Пожалуйста. Вот вам, испытайте свою жену. Мужики, если есть тут. Испытайте свою жену, попробуйте. Да? Вот так и мужчины тоже самое. Особенно, когда бизнеса касается, да, зарабатываешь денег. Вот это, да, это харам, ага, тут, ага, харам, это все равно там не получится. А вот здесь харам, конечно, но деньги большие там будут. Так, мы же живем в советском государстве, мы не всегда тут с мусульманами общаемся. Тем более для неверующих этот товар не является харамом. Тем более я с этих денег еще садака дам, закят буду платить. Посещают такие мысли? Конечно, посещают. Частично принимаем ислам. И когда нас начинают судить по исламу между нами, даже когда вот мечеть приходит, 2 человека приходят, говорят, рассуди нас, хазрат. Вот мы к такому-то хазрату ходили, вот сейчас ты нас рассуди. Я говорю, почему вы его судом не согласны-то? Не в вашу пользу рассудил? Как так-то получается, да? К одному правильному хазрату пришли 2 человека, да? Пришли 2 человека. А результат был какой? Один человек другому одолжил корову. Одолжил корову. И когда он пришел брать эту корову, он попросил козу тоже. Тот говорит, так, а зачем ты козу-то просишь? Это же, говорит, ну это, говорит, у тебя, говорит, не было козы, когда я тебе корову давал. Значит, коза, говорит, это ребенок этой коровы. Ты должен мне эту козу тоже отдать. В счет долга и в счет вот этой аренды там и так далее. До этого у тебя ее не было. Пошли к одному хазрату. Хазрату денег дал немножко этот хозяин коровы. Все, хазрат говорит, решу проблему. Да, коза должна быть с коровой. К второму дал денег. Тоже коза должна быть с коровой. Подошли к третьему. Третий хазрат сказал. Хорошо, говорит, я рассужу вас, если вы ответите на один вопрос. Когда, говорит, у мужчины закончатся месячные, когда он сможет жениться? Те говорят, ну, говорит, у мужчины не бывает месячных, и коровы не бывает козы, говорит. И у коровы не бывает козы. Когда приходишь, спрашиваешь кого-то быть судьей, если ты им не согласен, зачем ты тогда к другому идешь? Таких людей даже принимать не стоит на самом деле. Пускай они уходят. У одного свой хазрат, у одного другой хазрат. Хазрат он ничей. Хазрат он принадлежит только Аллаху. Работает на него. Должен работать, по крайней мере. По крайней мере, да? Начальство это одно у него. Поэтому, если ты не согласен его судом, не имеет разницы, к какому хазрату ты пойдешь уже. Поэтому, дорогие друзья, когда призывают нас рассудить, естественно, мы начинаем юлить уже. Может, какие выходы, может, такие выходы есть. Вот это и есть неверующий, дорогие друзья. Это и есть лицемер, у которого постоянно сомнение в сердце. Дорогие друзья, когда человек умирает, него спрашивают про пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Кем был этот человек? Лицемер знает пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям? Конечно, знает.
Востоковеды знают? Конечно, знают. Самый грамотный человек в могиле – это будет востоковед. Он знает арабский. Он знает, кто такой пророк Мухаммад, когда он родился, когда он умер. Даже мы не знаем, когда он родился, когда он умер. Кто скажет вот сейчас сходу, когда родился пророк Мухаммад, по милади календарю, когда он умер? 80% не знают. Это не обида, дорогие друзья. Просто так вот у нас, да? А он знает, сколько жен было у пророка Мухаммада, как их зовут. Сколько было детей, как их зовут. Сколько было сподвижников. Как зовут самых великих сподвижников. Какие самые большие войны были. События были. Когда они были. Да мы этого не знаем. Они знают. Поэтому они в могиле будут отвечать так, что ли, тогда? Правильно? Отнюдь. И просто покажут пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Верующий человек знает. Скажет: «Ашхаду ан ла иляха илляллах ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулюху». Это говорит посланник Аллаха субханаху ва тааля. Я поверил ему и подчинился ему. И тогда ему покажут его место в аду. Скажут: смотри, вот это место было уготовано для тебя. И это место Аллах поменял раем. И покажут ему место в раю. Тоже психология, да? Почему сразу рай не показать? Это издевательство какое-то. Но вот на психологии есть, дорогие друзья, есть такой момент. Потому что после страха радость еще больше. После страха радость еще больше. Правильно? Например, ты едешь, двигатель стучит, ты думал, двигатель стуканул, все, там уже все уже. Двигателю хана, делать надо. Приходишь и говоришь: достаточно масло поменять. О, какая радость, да? Любое масло залью, скажите, да, только? Любое за масло залью. Радость большая. Вот здесь то же самое. Психология. Но что скажет, скажем, востоковед или лицемер? Он скажет: мне говорили про этого человека, но я ему не поверил. Он скажет так, соврать уже не сможет. И ему покажут место в раю, потом скажет: но для тебя есть другое место. Вот поэтому, дорогие друзья, знание – это еще не вера. Вера – это действие познания. Вот это и есть, тогда у тебя появляется вера. Уверовал, начал действовать. Начал действовать. Вот это очень важный момент. И это отличает нас от, дорогие друзья, лицемеров. Али ибн Абу Талиб, рады Аллаху анху, сказал: вера подобна белой метке в сердце. С увеличением веры увеличивается и эта белизна. И если вера становится совершенной, все сердце становится белым. Понимаете? Когда есть вера в сердце, там не остается места злу, обидам, да, убийствам, уничтожением и так далее. Ты даже мстить перестаешь. Дорогие друзья. Я, дорогие друзья, скажу честно, да, скажу честно. Иногда я думал: о Аллах, дай мне долгой жизни. Зачем мне долгая жизнь? Да, я говорю, мне надо кое-кого похоронить. Понимаете? Обида есть на кого-то, да? И ты хочешь его пережить и поплясать на его могиле еще. Хочешь увидеть его конец. Это не вера. Если у тебя сердце чистое, то ты это отпускаешь. Как это делал пророк, саллаллаху алейхи вассалям. Как он прощал своих обидчиков, убийц. Как он прощал даже тех, которые покушались на его жизнь. Он их прощал. Иудейку, которая отравила его, он простил, но потом убил. Почему? Потому что от этого мяса умер сподвижник посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. А вот за него уже должны те, как говорится, плату взять. А пророк, саллаллаху алейхи вассалям, за себя не взял. А вот за него уже, это уже другое дело. А за себя он всегда прощал. Обиду ни на кого не держал. На дядю своего, да, на Абу Суфьяна, который потом пришел, принял ислам, никогда ни на кого на обиду не держал. Которые мучили его столько времени, выгнали из своего родного города,
Даже когда он вошел в Мекку, люди же сразу испугались. Он сказал: что ты сейчас с нами сделаешь? Люди сказали. Потому что обычно в таких случаях, когда приходили императоры с победами, что они делали? Вырезали город. Просто вырезали людей. Что произошло, когда захватили Казань? Когда сам Чингисхан приходил куда-то, что происходило? То же самое люди ожидали. Сейчас нас всех убьют. В рабство возьмут. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям сказал: с сегодняшнего дня я вас не в обиде. Все, вы свободны. В шоке люди, да, поэтому люди толпами начали принимать ислам. Афуэджан. Толпами приходили, принимали ислам. Вот это сердце белые, чистые. Там есть только место одному, Аллаху субханаху ва тааля. А лицемерие – это темная отметина в сердце. И с увеличением лицемерия это зло становится все чернее. А когда лицемерие достигнет предела, все сердце становится черным. Клянусь Аллахом, если бы вы раскрыли сердце верующего, вы бы увидели, что оно белое. Если бы вы раскрыли сердце неверующего, вы бы увидели, что оно черное. Вот в чем разница, дорогие друзья, разница между верой и лицемерием. Поэтому от этого уже рождается зло, рождаются проблемы, рождаются ненависть, рождаются войны и так далее, и так далее, и так далее. Вот так я бы охарактеризовал, дорогие друзья, людей, которые якобы за что-то борются, но имеют совсем другие цели. А уже кто за что борется, пусть Аллах Тааля дает им оценку. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم والجواد الكريم وسميع الدعاء.